Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында. Яңартылган бина, яңа кесе һәм яңа җиһазлар. Шолда Вити спорт мәктәбендә бассейн ремонтлау түгәлләнеп килә. Ул нинди булачак һәм үз ишекләрен кайчан ачачак? Мөселманнар ислам диненең төп бәйрәмнәренең берсе Корбан бәйрәмен билгеләп үттеләр. Пандемия чорында ул ничек узды? Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 48 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шолда узган тәүлектә коронавирусның тагын 3 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 21 июльгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 23413 очрагы билгеле. Аларның 20859 терелгән, 6-сы узган тәүлектә. Шолда COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Танылган спортчылар да коронавирустан прививка ясаттылар. Спорт тормышы, көндәлек тренировкалар, зур ярышларда катнашу һәр вакыт куркыныч дип саный КамАЗ мастер командасы спортчылары. Шуңа күрә коронавирус инфекциясе белән дә шаяртмыйча ярышлар арасындагы тәнәфесләрдә экипаж прививка ясатырга булган. Шул исәптән Владимир Чагинда. Я переболел коронавирусом в июле прошлого года. У меня достаточное количество антител, и врачи говорят, что не нужно, собственно, делать прививку. Но, тем не менее, я решил все-таки ее сделать, потому что все равно прививаться, и лучше это сделать раньше. Больше гарантий будет, что какого-то повторного заболевания коронавирусом у меня не будет. Это больше исключит. У нас очень плотный график. Также мы делали анализ на антитела, у меня был очень высокий уровень, поэтому вот сейчас после гонки приехали, появилось свободное время и решил сделать. Яңартылган бина, яңа кесе, яңа җиһазлар. Шолда Вити спорт мәктәбендә бассейн ремонтлау төгәлләнеп килгән. Бу бассейнның 40 еллык эшчәнлек чорында беренче мәртәбә төзекләндерелүе. Ул нинди булачак һәм үз ишекләрен кайчан ачачак, тулырак алдагы материалда. Бассейн бинасында ремонт эшләре 2020 елның апрелендә ук башланды. Шолалар аның ачылуын түземсезлек белән көтте һәм эшләр тукталгач борчыла башлады. Вити спорт мәктәбе директоры аңлатып узганча, тоткарлыклар пандемия аркасында булган. Һәм ниһаять бассейн инде үз ишекләрен ачарга әзерлек диярлек. Дулкын бассейны бөтен спорт мәктәбен реконструкцияләүнең икенче этабы. 2019 елның ноябрендә спорт комплекста ремонт эшләре башланды. Спорткомплекс Витязь сам открылся. Сейчас вот бассейн и третий этап у нас футбольное поле. Осталось у нас оборудование и мебель, скажем так, уборка здания самого бассейна. И водоподготовка на этом, скажем, завершается, начинается открытие бассейна. Яңартылган бассейн үз эшен яңа уку елы башында ук башлар дип планлаштыралар. Лилия Гатина, Валерий Новожилова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Татарстан дәүләт хезмәтләре порталында республика халкы өчен 70 яңа дәүләт һәм муниципаль хезмәтләр эшли башлады. Ел ахырына кадәр тагын 44 хезмәт электрон рәвештә гамәлгә ашырылачак. Яңалыклар турында Татарстан Республикасы министрлар кабинетында Татарстан Республикасы цифрлы үсеш министры Айрат Хайруллин сөйләде. Шулай итеп, Татарстан дәүләт хезмәтләре сайтында капиталь төзелеш объектларын төзүгә рөхсәт алу, объектны файдалануга тапшыруга рөхсәт алу, каникул вакытында баланың оештыру өчен гариза бирү, квалификация тестларын үткәрү, җиңел таксида пассажирлар һәм багаж ташуга рөхсәт бирү, дәүләт урман реестрыннан үземтә бирү кебек яңа хезмәтләр барлыкка килде. Мөселманнар ислам диненең төп бәйрәмнәренең берсе Корбан бәйрәмен билгеләп үттеләр. Яшьләр көне вакыйгасыннан соң меңләгән чаллылы социаль дистанцияны үтәмичә һәм саклану чараларын башка җыелганнан соң шәһәр мэры Наил Мәгъдиев коронавируска каршы куркынычсызлык мәсьәләсен хәл итәргә кушты. Тулырак калдагы материалда. Бәйрәм намазлары шәһәрнең 15 мәчетендә иртәнге сәгать 5-тә башланды. Халыкка уңайлы булсын өчен төп маршрутлар буенча автобуслар җибәрелде. Коронавирус белән бәйле катлаулы вазгыять аркасында чара урамда узды. Инде әлхәмдүлилләһ, бөтенебез дә канәгать булган хәлдә, Аллаһ алдында үзебезнең инде гамәлебезне башкарып, намазларны укып, дугаларыбызны кылып, инде әлхәмдүлилләһ, һәр үзебезнең әзерләнгән корбаннарыбыз янында инде кардәшләребез китте. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһның ризалыгын үмит итеп корбаннарыбызны чалачакбыз. Инде шушы 3 көн эчендә Аллаһ разый булсын, Аллаһ кабул итсен. Инде шушы чалган корбаннарыбыз бәрабәренә Аллаһ Тәала
илләребезгә, көннәребезгә иминлек, тынычлык бирсә иде. Бәйрәм намазларында 2200-дән артык кеше катнашты. Билгеле булганча, Корбан бәйрәме хаҗ тәмамлануны белдерә һәм Ибраһим пәйгамбәр чорынан билгеләп үтелә. Бу көннәрдә кунакка йөрүләр һәм мохтаҗларга ярдәм итү кабул ителгән. Бу безнең өчен һәрбер мөселман кешесе өчен изге бәйрәм. Шулай бит алар безнең икәвенә, шуңа күрә бөтенегезне тәбриклим. Кылган изгелекләрегезне Аллаһ Раббыбыз кабул итсен. Чалган корбаннарыгызны кабул итсен. Ул инде беләсез Аллаһ Раббыбызга якынаю, шуңа күрә шушы гамәл белән изгелекләребез белән якынайык. Раббыбыз белән бергә булыйк. Ул вакытта ул безгә дә булышыр, безгә дә хәерле юлларны ачыр. Корбан чалу Сидоровка бистәсендә элеккеге ит комбинаты янында махсус майданчыкта оештырылган. Майданчыкка 40 корбан чалучы килде. Шауларга тәкә 6000-нән алып 18000 сумга кадәр бәядән сатып алырга тәкъдим ителә. Эшмәкәрләр сүзләренә караганда, хайванның тышкы кыяфәтенә игътибар итәргә кирәк. Курбан гайдларыбыз мүбәрәк булсын. Алхамдулилlah, бик яхшы итеп шәһәребез башлыклары организовать иткәннәр. Кешеләр бик дружны булды, довольны булдылар. Алхамдулилlah, һәрберсенә дуа кылып, мусулманча озатып җибәрдек. Корбаннарның ите 3 өлешкә бүленә, бер өлеше мохтаҗларга, икенче өлеше туганнарга бирелергә, калганы гаиләдә калырга тиеш. Корбан чалу Корбан бәйрәменең беренче 3 көнендә башкарыла. Лилия Гатина, Елена Камалова, Айдар Мусин, яңалыклар. Төкле туры белән серкә җыю яки күбәләк барлыкка килү чаллы картиналар галереясында Гаделхан Хаматовның канат кагу күргәзмәсе эшлим. Фотосурәтләр Түбән Кама милли паркында макро төшү юлы белән ясалган чалларның кызыл китапка кертелгән бишәкләрне күрергә уникаль мөмкинлекләре бар. Төрле күбәләк кортлары, төрле төсләрдәге күбәләкләр. Фотокүргәзмәдә Гаделхан Хаматовның 50 эше тәкъдим ителә. Сүрәтләр макро төшү юлы белән ясалган. Башка сүзләр белән әйткәндә, барлык эшләр зурайтылган форматта. Фотосурәтләр тамашачаны берничә секундка төшерү мизгеленә алып кайта. Күбәләкләр чын шикелле. Менә хәзер канатларын кагып очып китерләр кебек тоела. Мне понравилась работа с гусеницей, которая перевернута. Очень необычный ракурс. Композиция неплохая. С детьми обязательно надо приходить. Ну, такой необычный взгляд на насекомых, бабочек. Поразительное количество бабочек. Даже трудно выговорить их названия. Просто я очень всем советую здесь побывать, любоваться природой, красотой национального парка. И очень мало людей знают о том, что там вообще, вот какие там растения, какие насекомые, животные обитают. Барлык тәкъдим ителгән фотосурәтләр Түбән Кама милли паркында ясалган. Гаделхан Хаматов күргәзмәгә килүчеләрне бүҗәкләрнең иң зур отрядларының берсе тәңкә канатлы бүҗәкләр белән таныштыра. Алар арасында зелпе төкле турусы, шуармахаон, зур перламутр төрләре бар. Он обнаружил ряд таких необычных насекомых, бабочек, которые даже занесены в Красную книгу. Вот он с гордостью об этом говорит. Бабочки очень редкие на самом деле. Вот. И, конечно, крупный план снимков позволяет нам более детально рассмотреть вот эти красивые творения природы. Гадәти булмаган фотокүргәзмәне июль ахырына кадәр карарга мөмкин. Лиана Бугавиева, Айдар Мусин, яңалыклар. Әмин сезнең исегезгә төшерәм, шәһәрдә COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Безнең алда иммунитетны ныгыту проблемасы тора. Вакцина ясатырга ашыгыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Снизился слух? Есть решение. Купите слуховой аппарат в центре слуха Видекс. Скидки, подарки, рассрочка. Проспект Вахитова, 36А. Запись по телефону 22 00 62. Компания «Стройснабрегион» предлагает газобетон, железобетонные изделия, кирпич. «Стройснабрегион» – надежный партнер в строительстве. Телефон в Набережных Челнах 75 00 65.